Әлифба Анвара. Я хәрефе. Ярыш. Көчсезлек, көнчелек. Көчлелек ярыш тудыра. Һәр ярышның үз кагыйдәләре була. Нәрсәне эшләргә ярый, нәрсәне ярамый. Нәрсәне гомумән эшләргә ярамый, ләкин кайвакытта рөхсәт ителә. Нәрсәне бөтенләй дә эшләргә ярамый. Нәрсәне эшләргә ярый гына түгел, эшләргә кирәк. Һәм бу бик мөһим. Спортчылар көч сынаша. Иҗат кешеләре көндәшлек итә. Хезмәттәшләр ярыша, эшкуарлар конкуренция алып бара, алар барысы да ярышалар. Аерым да ярышалар, бергәләп тә, ара-тирә дә, даими рәвештә дә. Акыл һәм көчне билгеләүдә, осталыкта, җитезлектә, чыдамлыкта сынашалар. Бар тик дуслык, игътибарлы булу, үзара ярдәмләшү, җиңүгә омтылыш һәм максатка ирешүгә ярдәм итәр.